Бер шәһәрдә ике туган бар иде. Берсе патша хезмәтендә булып, патша сараенда эшләп, шул рәвешле гомер кичерер иде. Икенчесе үзенең кул көче белән тырышып, табыш китереп көн күрер иде. Бер вакытны падишаһ хезмәтендәге бай туганы әйтте: "Эй, туганым, син ник патша хезмәтенә урнашмыйсың? Авыр эшләрдән арыныр идең, кул хезмәтеннән котылыр идең", диде. Икенче туганы аңа җавап итеп: "Ә син ник кул көчең белән көн күрмисең? Кимсетүләрдән дә, берәүнең хурлавыннан да котылыр идең. Тынычланып яшәү генә түгел, иркен сулыш алыр идең", диде. Үз икмәгеңне ашау кеше прәннеген ашаудан мең өлеш артык дип, акыл ияләре белми әйтмәгәннәрдер шул. Үз көчең белән тапкан бер тиенең кеше көче белән хасил булган 1000 тиеннән бәрәкәтлерәктер. Бик борынгы заманнарда падишаһның бер дәрвиш дусты булган. Фәкыйрьлектән ул урманда яфрак һәм кыяклар белән генә тукланып гомер кичергән. Падишаһ дустына ярдәм итмәкче булып, аны шәһәргә чакырган. Эй, дустым, янымда шәһәрдә тор. Синең өчен тыныч урын әзерләрмен. Гыйбадәт кылырга да мөмкинлегең булыр. Миңа дәүләт эшләрендә ярдәм итәрсең, дигән. Дәрвиш башта кыенсынган, ризалашмаган. Килеп берничә көн кунак булып кара. Күңелеңә хуш килсә, торып калырсың, дигәч, падишаһ артыннан шәһәргә ияргән. Ярый, хуш. Сарайның бер бүлмәсендә дәрвишкә урын әзерләделәр. Иркен бүлмәне гүзәл итеп бизәделәр. Падишаһ дустына хезмәт итәргә матур гына бер хезмәтче кыз, эшкә батыр хезмәтче егет тә бирде. Аннан соң дәрвиш ләззәтле ризыкларны татып карый башлады. Кияр өчен йомшактан йомшак киемнәрне генә сайлады. Көнен татлы эчемлекләр эчеп, баллы җимешләр ашап үткәрергә кереште. Теге чибәр хезмәтче кызга да күз уйнатты. Ә хезмәтче егеткә йомыш арты йомыш кушты. Падишаһ дустына ярдәм итү турында бөтенләй онытты. Шул көе рәхәт гомер кичерде. Көннәрдән бер көнне хәбәр хәтәре булмагач, падишаһ дусты янына үзе юнәлде. Бүлмәгә килеп кергәч, ул дәрвиш дустын танымады. Дустын танырлык та түгел иде. Йөзләре нәфисләнгән, кызарган, күп ашаудан үзе дә симергән. Ефәк мендәрләрдә генә йоклап ята. Хезмәтчеләре җилпәзә белән һава алмаштырып тора. Падишаһ хәйран калды. Мин бу адәмне дустым дип санап йөри идем. Ә ул нәфсе бер җилбәзәк икән. Мин аны фәкыйрьлектән коткармакчы булам, ә аның уе башкалар хисабына рәхәт яшәү икән. Моннан ары дәрвиш булып кына калсын дигән. Эй, иптәш! Нәфсен вакытында тыя белмәгән һәркем шушы дәрвиш хәленә төшәр. Ходай тарафыннан байлык, муллык килә икән, комсызлыгыңны җиңеп, үзеңне лаеклы тот.